Рәншіп ұялтма меңа. Тапқан қиблам мәңгі юғалтмам. Имансызлар, қибласызлар білән ортақ ғамәл, ортақ юл сақмам. Шечиле Фидакла деген марафоны узды ТНВ каналында. Бүгін Имаклау көне илкеннәр декадасын башлыйбыз. Шушы марафон ишинде безнең 600 меңгә артык акча җыелды. Тегесемез җибәрделәр кешеләр, алар рәхмәт ясын. Барысы да безнең ятимнәргә бара. Иске Жюри авылындагы, Теләче районының Иске Жюри авылындагы ятимнәр өчен бара. Шушы аларның дәвалау өчен. Үземнең зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Шу телевизор караучылар, тамашачыларга, марафонда катнашучыларга бик зур рәхмәт менә шул булышкан өчен. Бу акчалар әлбәттә менә шул дәваланырга, балаларның дәваланырга без кушабыз, иншалла. Анда инде 600 мең акча бөтенесе җыелды. Күрми торган, монда укый торган, күрми торган, ишетми торган ауруларга алар бераз гына күңеллерәк булсын өчен кортлар улулар көнендә бүген бераз гына концертта куйдык. Вот менә без аларга да булышабыз, алар безгә бик каты булышалар килде. Бүтән мероприятиегә чакыралар безне. Без бик теләп катнашабыз. Аннан соң Теләчегә дә балалар җанына бардык. Кыш көне кыш бабайлар булып, снегурчиклар булып бардык. Бәйрәм ясадык аларга.